Инде Кадр киченең төгәл көненә килгәндә бу турыда бик күп хадислар бар, 40лап хадислар килгән, сахих хадислар, һәм шул хадисләрдәге риваятларны әзрәк карап китик. Төгәл көненә килсәк, бу көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белдермәде. Аллаһ Тәгаләдән бу турыда хәбәр килмәде һәм шуңа күрә төгәл менә шушы көнне була дип беркем дә әйтә алмый. Инде галимнәрнең бу мәсьәләдә бик күп фикерләре бар хадисләргә нигезләнеп. Беренчедән, бу көн турында нәрсә әйтәбез? Бу көн Рамазан аена туры килә, беренчедән. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Коръәнне шушы кичәдә иңдерү турында әйтә һәм ул көн Рамазан аенда икәнен дә белдерә. Бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, дөрестлектә без аны кадерле бер кичәдә иңдердек ди. Ягъни мысында Аллаһ Тәгалә шушы Коръәннең бер кичәдә, көндүздә түгел, бер кичтә һәм ул кич кадер киче икәнен дә белдерә. Икенче җирдә исә Аллаһ Тәгалә әйтә, Рамазан аенда Коръән иңдерелде, ул кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм дә хаклык белән хаксызлыкны аерып бирүче диде. Ягъни монда Аллаһ Тәгалә әйтте, шул ук Коръән Рамазан аенда иңдерелде диде. Димәк, без мосын төгәл әйтә алабыз, шушы кадер киче Рамазан аенда. Чөнки монда икесендә дә Коръән иңдерелде, берсендә кадер кичендә, икенчесендә шушы Рамазан аенда диде. Бу кичнең бәрәкәте һәм шушы хикмәте бары мөселманнар өммәтенә генә бирелде. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтенә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды. Шушыны белдереп, шулай ук безгә Аллаһ Тәгалә җомганы аерып бирде. Шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтенә һәм башка бик күп өстенлекләр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтендә бар. Инде бу кадер киче җир яратылган, шушы җирдә тормыш булган вакытта, һәр вакытта булды һәм кыямәткә хәтле ул шулай дәвам итәчәк. Ягъни кадер киче туктаусыз кыямәт башланган хәтле мәгълүм вакытта ел сайын кабатланачак, иншалла. Абу Зардан риваят ителә, ул әйтә, мин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорадым ди, я Аллаһның Расулы, миңа кадер киче турында хәбәр бирче. Ул Рамазан аендамы, башка вакыттамы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, Рамазан аенда. Абу Зар яңадан сораган, ул пәйгамбәрләр исән вакытта гына дәвам итәме, или кыямәткә хәтле булачакмы дигәч, ул әйтте ди, кыямәткә хәтле. Шулай ук кадер киче турында әйтәләбез, ул Рамазанның соңгы 10 көнлегенә туры килә. Ибн Аббастан риваят ителә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, кадер кичен соңгы 10 көндә кич белән эзләгез төнне, кайчан 9, 7 һәм 5 көн кала дип әйтте. Ягъни мосында ачыктан-ачык әйтә, соңгы 10 көндә эзләгез ди. Димәк, кадер киче шушы Рамазан аеның соңгы 10 көнендә икән. 10 көннең так булган саннарына туры килә. Так саннарына туры килгән кичәләрдә була. Айша разияллаһу анхадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, кадер кичен Рамазан аеның соңгы кичәләрдә эзләгез диде. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Айша анабыз аркылы безгә белдерде, 10 көннең так кичәләрендә. Абу Саид аль-Худри риваят ителә, без бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән мәчеттә ихтикаф кылдык ди. Ул Рамазанның 2нче өлешендә иде һәм бер көнне 20нче Рамазанның 20нче көндә ул өйдән чыкты да безгә вагаз белән мөрәҗәгать итте ди. Дөрестлектә миңа кадер киче турында гыйлем бирелгән иде. Аннан шулай килеп чыкты, мин аны оныттым диде. Ләкин сез аны Рамазанның соңгы 10 көнендә һәм так кичәләрдә эзләгез. Мин төшемдә күрдем, шушы кадер кичендә үземнән су белән балчыкка сәҗдә кылганымны диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы вагазны сөйләгәндә сахабалар әйтә, бер нинди күктә аяз иде, болыт та юк иде. Шул вакыт ниндидер яңгыр болытлары пайда булды һәм шундый яңгыр ява башлады. Һәм дә мәчет түбәләре шушы пальма яфракларыннан гына ябылган, балчык белән сыланган, алардан су үтеп, бөтен җиргә су җиналды. Һәм без хәтерлибез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укыганда шушы балчыкка сәҗдә кылды. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы вагызында әйткән була, быел кадер кичендә без үзенең сәҗдә кылганын шушы пычракка. Һәм дә менә шушы хәлне, шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең вагызында әйткән хәлне алар инде шул кичәдә күрделәр. Һәм сахабалар әйтә, бу көн инде 21нче кичә иде. Ягъни шул елны кадер кичәсе 21нче кичәгә туры килгән. Икенче бер хадистә Убада бин Ас-Самит әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер көнне безгә кадер кичә турында белдергә чыкты ди. Шунда ул
ике мөселманны очрата, алар нәрсәдер турында үз арасында бәхәсләшәләр, кычкырышалар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтте ди: "Мин чыккан идем сезгә кадер киче турында белдерергә, ләкин менә шушы ике сахаба үзара кычкырышып тору сәбәпле Аллаһ Тәала миңа шушы гыйлемне оныттырды" ди. Бәлкем ул шулай булуы, тәгаен бу көннең турында белем булмау сезгә хәерлерәктер, ләкин сез аны эзләгез 9, 7 һәм 5 көн Рамазан бетәргә кала көннәрдә эзләгез дип әйтте ди. Һәм дә тагын да мөмкинлеге зуррак шушы кадер киче бигрәк тә соңгы 7 көндә булуы. Ибн Умардан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында берничә сахабага бер төрле төш күрәләр, аларга төштә белдерелә, шушы кадер киче соңгы 7 так санлы кичәдә була. Һәм алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бу хәл турында сөйләгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мин күрәм ди, сезнең шушы төшләрегез барыгызда бер төш күрүе кадер киченең соңгы 7 көндә туры килүе турында белдерә. Димәк, кем кадер кичен эзли, көтегез аны һәр Рамазанда соңгы 7 так кичәдә" дип әйтте ди. Шулай ук икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кадер кичен соңгы 10 көндә эзләгез. Әгәр дә сезнең кемдә кем зәгыйф булса, 10 көн буе 10 төндә торырга мөмкинлеге булмый икән, ул аны соңгы 7 кичәдә эзләсен" дип әйткән. Ягъни менә бу хадисләрдән күбрәк күренә инде, соңгы 10 көндә икәне түгел, һәм дә так санлы кичәләрдә икәне, һәм дә бигрәк тә Рамазанның соңгы 7 көнендә шушы кадер киченең туры килү ихтималы зуррак. Инде шул кичәләр арасында да иң зур мөмкинлек ул 27-нче кичәгә туры килә. Кадер киченең күбрәк вакытта 27-нче кичәгә туры килү ихтималы зуррак. Бер сахаба риваят итә, Аллаһка төгәлрәк билгеле кайсы көнгә кадер киче туры килә, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә 27-нче кичәдә шушы кадер кичен көтәргә кушты ди. Ибн Хаджар фикере буенча, Ибн Хаджар ул шушы хадисләргә буенча зур галим, хадисләргә тәфсир язган. Инде ул шушы хадисләрне өйрәнеп үзенең фикерен әйтә. Иң күп фикер буенча кадер киче Рамазанның соңгы 10 көненә туры килә. Һәм дә шушы 10 көннең так санлы кичәләренә һәм һәр елны ул төрле көнгә туры килгән мөмкин. Инде менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисен без карап киттек. Ул елны ул 21-нче кичәгә туры килгән булган. Аллаһ Тәала үзенең бер зур хикмәте белән безгә бу кичәне төгәл билгеләмәде. Һәм әлбәттә монда зур хикмәт бар. Чөнки әгәр дә дөрестән дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям көнне ничек табырга һәм төгәл белергә икәнен белдергән булса, инде һәр кеше, исламда булмаган кеше дә, диндә зәгыйф булган кеше дә, иманы зәгыйф кеше дә, гөнаһлы кеше дә шул көнне туры китерер иде дә, шушы төнне генә ел буе намаз укымыйча, шушы төнне генә гамәл гыйбадәттә булып, ниндидер изге эшләр эшләп, шушындый зур әҗер-савапларга ирешә иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәала яшерде һәм кемдә кем ихластан шушы көнне эзләргә тели, ул 10 көн буе тырышачак һәм әлбәттә 10 көн буе син гамәл гыйбадәттә үткәрсән, йокламасаң, догада булсаң, шушы ныклы иман белән һәм Аллаһ Тәаланың әҗер савабына ирешим дип үткәрсән, син һич шиксез шушы бер көнгә туры киләсең. Чөнки ул шушы 10 көннең берсе. Әгәр дә син 10 көн буе гыйбадәттә буласың икән, бу көнне әлбәттә үткәреп җибәрмисең. Шуңа күрә инде шушы яшерү белән менә шушы хикмәте дә бар. Ихластан шушы көнгә омтылган, әҗер савапка омтылган бик иманлы кешеләргә генә шушы кадер киче әчелә һәм Аллаһ Тәала иншалла шушы теләге булган кешегә аны ничектер сиздерәчәк, туры китерәчәк, ул көнне йокысы килмәячәк. Әгәр дә ихластан омтылган кешене Аллаһ Тәала әлбәттә шушы ниъмәтләрдән мәхрүм калдырмаячак. Шуңа күрә безнең иманыбыз чиста булырга тиеш, ниятләребез ихластан булырга тиеш һәм без шушы юнәлештә үзебезнең гамәлләребезне кылырга тиешбез. Әлбәттә, мөселман кардәшләрем, без шушы хикмәтләрне аңлаганнан соң, шушы бәрәкәтләрне Аллаһ Тәала тарафыннан безгә биргән ниъмәтләрне күргәннән соң, безнең күңелебездә Аллаһ Тәаләгә ихластан иманнарыбыз артып, шөкерләребез булырга тиеш. Без даим Аллаһ Тәаләгә шушы ниъмәтләр өчен шөкердә булырга тиеш, рәхмәтле булырга тиешбез. Һәм Аллаһ Тәала безгә шушы кич белән, кич сәбәпле үзенә якынайырга мөмкинлек бирде. Менә бәндәм, рәхим ит, минем рәхмәтемә иреш. Гөнаһларыңны бетер, шушы кичне гыйбадәт кыл да, гөнаһларыңны юам.
шушы кичне гамәл гыйбадәттә булды, әҗр савапларны арттырам, чиксез итеп бирәм. Тырыш дип Аллаһ Тәала шундый мөмкинлекне бирә. Әлбәттә, инде без игътибарсыз гафилләрдән үткәрсәк, без Аллаһка берничек тә беркемгә дә үпкә белдерә алмыйбыз. Бу фақат үзебезнең зәгыйфлегебез үзебез аркасында булачак. Һәм инде фақат шушы үзебезне генә сүгәлабыз һәм әлбәттә бу бик зур үкенечләргә китерәчәк. Кем белә, бәлкем шушы кадер кичендә тиешле дуаларыбызны кылсак, шушы тәкъдир белдерелгән, тәгаенләгән кичтә без Аллаһтан ихластан безне бәла-казалардан, афатлардан саклавын өмет итсәк, ниндидер хәерле үзебезгә теләкләрдә булсак, шул сәбәпле без шушы туасы елларыбызны хәерле еллар итеп үткәрербез. Әлбәттә, күрәбез шушы Рамазан айларында аңа без бик тә борчылабыз. Тирә-ягыбызда бик күп кардәшләребез, туганнарыбыз, дусларыбыз, авылдашларыбыз, шушы ватандашларыбыз шушы айларның бәрәкәтен аңламыйча, аңа ышанмыйча, шушы айларны гөнаһларда үткәрәләр, гөнаһлы эшләр эшлиләр һәм шушы бөек нигъмәттән читтә калалар. Инде без бу кичәләрдә әлбәттә үзебез өчен генә түгел, bütün кардәшләребез өчен, диндә булмаган кешеләргә дә ихластан һидаят сорап Аллаһ Тәаләдән bütün кешеләр өчен дуга кылырга тиешбез. Бу иманның камиллеге турында әйтә. Чөнки шушы иманы камил булган кешеләр генә башка кешеләр турында уйлый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, башка кешеләргә үзенә теләгәнне теләмәгән кеше бездән түгел диде. Ягъни, әгәр дә мондый сыйфатын юк икән, син үзең өчен генә борчылып, үзең өчен генә дугада икәнсең, башка кеше турында уйламасаң, әле син бик камил мөселманнардан булмыйсың. Бездә әле бу өлкәдә бик күп җитешсезлекләр бар. Мин үзем шушы җитешсезлекне хаҗда күрдем. Bir вакыт шулай 3нче этажда Кәгъбәтуллаһка карап, ихластан бик каты дуга кылып тора идем. Үзем өчен инде әлбәттә без аңа күнекмәгән һәм шул вакытта минем алда тезләнеп утырган идәндә bir карт кына бабай җылый-җылый дуга кыла иде. Ихластан шундый күз яшьләре агып җылый иде. Мин инде аңа игътибар иттем, аның сүзләренә игътибар иттем. Һәм ул дуга кыла иде. Чечнядагы, Пакистандагы һәм бүтән дөньяда кайда нинди җәберләнгән, кимсетелгән, авыр тормыш шартлары кичергән мөселман җирләре бар, шул мөселманнарны атап һәрберсе өчен һәм шулар өчен җылый-җылый дуга кыла иде. Һәм миңа үзем өчен бик тә үземә бик күңелсез булды һәм мин үземнең зур кимчелегемне күрдем шу вакытта. Мин үзем өчен, бәлкем үземнең семьям өчен дуга кыла идем, минем башка да килми, күңелебез шундый тар һәм гомумән менә әле шушындый җирләрдә булсан, башка җирләрдә чит мөселманнар белән очрашсаң, бигрәк тә хаҗда үзеңнең ни дәрәҗәдә мөселман икәнеңне, синең бәяң нинди икәненне бик тиз тоясың. Чөнки чагыштырыр кешеләр бар. Әлбәттә, без монда яшибез, тирә-якта исламда булмаган кешеләр күп, һәм шайтан әйтә, син намазда укыйсың, син инде изге кеше дип шундый хис тудырга тырыша. Әлбәттә, менә мондый гыйбадәттәге кешеләрне күргәч, хаҗларда яки башка җирләрдә булсан, без әле бик күп яктан кимчелекле, безнең динебез бик кимчелекле. Аллаһ Тәала безләргә дә камилләшергә, рухи ягыбыз белән дә, гамәл гыйбадәтебез белән дә камилләшергә, иманнарыбыз белән дә камилләшергә насип әйләсен һәм Рамазаннарыбыз шуңа бер сәбәпчеләрдән булса иде. Инде әлбәттә, гөнаһта яшәгән кеше бу кадер киченең бәрәкәтенә ирешмәячәк. Аллаһ Тәала андый кешегә теләсә дә мондый бәрәкәтне бирми, я ул җоклата уланы, яки башка шушындый сәбәпләр белән ул кадер киченнән мәхрүм кала. Bir вакыт Ибн Мәсгудка кешеләр килгәндә, инде ул безнең исламда иң зур галимнәребезнең берсе, сахабалардан, алар аңа зарланалар, без төнге намазны укый алмыйбыз, һәм ул әйткән, сезгә шушы намазларыгызны сез укырга гөнаһларыгыз мишәйтә. Ягъни алар арый, җоклап китә, бик теге төнге намазны уку авыр икән турында әйтәләр. Ибн Мәсгуд әйтә, гөнаһларыгыз сезгә камачалый моны үтәргә ди. Аль-Фудейл әйтә, бу турыда шушы темага кагылышлы, әгәр дә син төнге намазлар укый алмыйсың икән турып, һәм дә көндез уразалар тоту сиңа авыр икән, бел, син Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм калгансың һәм сине гөнаһларын богаулап куйган ди. Әлбәттә, моннан безне Аллаһ Тәала генә саклый ала. Bir вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтәләр, менә ике хатын кыз ураза тота, шундый мәгънәдәге хадис инде, ләкин алар инде аңнарын җуяр дәрәҗәдә шулай да бик авыр тота алмыйлар дип әйткәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, алар гайбәт сөйлиләр диде. Шуңа күрә аларга ураза тоту авыр. Шуңа күрә әгәр дә уразаларыбызны тотканда бик авыр икән,
төнге намазларга тора алмыйбыз икән, белик, димәк безнең әле гөнаһларыбыз бар, безнең иманыбызда кимчелек бар. Шуңа күрә бу бер күрсәткеч тә. Кайбер кеше әйтә бит, уразаны бик җиңел тотам. Кемдер әйтә, бик авыр ди. Димәк, менә бу бер күрсәткеч тә. Кемгә җиңеллек биргән Аллаһ Тәгалә, шушы гыйбадәтләрне җиңеллек белән башкара, яратып Коръан укыйсы килеп тора, намазлар укыйсы килеп тора. Димәк, ул пакланган, чистарынган гөнаһлардан саклана. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, инде менә бу айны гөнаһлардан сакланырга кирәк. Мин инде үткән вагызларымда бигрәк тә менә хатын-кызларга әйтәм, шушы гайбәт сатудан туктарга кирәк. Бу безнең халыкта таралган бик зур гөнаһ. Ислам динендә ул иң зур гөнаһларның берсе. Иң зур гөнаһларга керә һәм безнең бөтен менә шулай тырышып кылган гөнаһларыбызны юкка чыгара. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны кипкән утынны яндырган ут шикелле тиңли. Ничек әгәр дә кипкән утын әрдәнәсәң, ут капса, уланы күз ачып йомганчы юкка чыгара, гайбәт сөйләүдә ул шушы гөнаһларыбызны, шушы гөнаһлар безнең изгелекләребезне юкка чыгара. Инде тырышып шушы айны изгелекләр дә кылсак, инде шушы гайбәт тә сөйләүебездән туктамасак, башка гөнаһлардан да тукталмасак, һәм хатын-кызга бигрәк тә мөһиме безнең якта ул киенүне тиешле дәрәҗәдә булдыру. Чөнки без әйттек, әле бәлкем Аллаһ насип итсә, бу темага киңрәк кагылырбыз. Хатын-кыз киенмәде икән, ниндидер ирләрне җәлеп итә торган әйберләр рәвештә киенеп йөри икән, ниндидер анда духилар сөртеп йөри икән, шул сәбәпле ирләр аңа игътибар итсә, димәк ул Аллаһның ләгънәте астында. Син нинди генә инде кайбер күрәсен мәчеткә йөри башлый, шәрәдә түгел, яртылаш башка кешедән аерылып тора, яулыгын артка бәйләгән, итәгә зирәк түбәнрәк төшкән, чәчләре яланбаш түгел инде, барбы чәчләре күренә. Аллаһ Тәгалә төгәл билгеләде. Ничек хатын-кыз киенергә тиеш, нинди җирләре гаурат, нинди җирләре гаурат түгел. Шуңа күрә разница юк, син шишенеп чыктыңмы, яки инде яртылаш киенеп, тыштан караганда алга барыш бар, кешедән аерылып тора. Аның дәрәҗәсе барбер бер үк Аллаһ Тәгалә каршында. Гаурат капланмаган, ачык һәм Аллаһның ләгънәте астында буласың. Ничек кенә бу авыр булса да, ничек кенә хатын-кызлары менә шушы якта үзләрен сындыра алмыйлар, шушы киенү мәсьәләсендә. Тиешле дәрәҗәдә киенә алмыйлар. Аңа инде дингә килгәннән соң 5-6 ел, күп еллар намаз укыйлар, уразаларын тоталар, ләкин киенү юк. Димәк, менә бу якка игътибар итәргә кирәк, чөнки үзегез уйлагыз, Аллаһның ләгънәте астына керү, ризасызлык астына керү нәрсә дигән сүз. Димәк, сиңа Аллаһның ярдәме юк, аеры Аллаһ Тәгалә ачулы сиңа, синең гамәлләрне кабул кылмый. Шуңа күрә син киенмичә, шушы уразада ниндидер авызачыларга барып, ниндидер садакалар биреп, изге гамәлләр кылып ирсәң дә, шушы киенмәү сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешә алмыйсың. Шуңа күрә инде бәлкем кемнәрдер яратмастан, ләкин мин әйтергә тиеш, киләчәктә без аңа тагын кагылырбыз, киенүне тиешле дәрәҗәдә булдырырга кирәк һәм Аллаһ Тәгалә аның үзе разый булсын өчен bütün шартларын күрсәтте. Шуңа күрә нинди булырга тиеш? Киенү шушы шартлары туры килсә генә Аллаһ Тәгалә сезне киенгән дип, авратлары капланган дип кабул итә, һәм бер нинди яртылаш киенүләрне Аллаһ Тәгалә кабул итми, ул ана шәрә йөргән кешеләр шикелле кабул ителә. Бу яктан да инде игътибарсыз булып, шушы әҗер-савапларыбызны битермик, шушы кылган изгелекләре, шул гөнаһларыбыз сәбәпле кабул булмас, бик үкенечле булыр. Инде гайбәттән тыелыйк. Гайбәтнең бездә нәрсә икәнен дә аңлау юк. Гайбәт ул шундый нәрсә, кеше турында син сөйлисең, ул кеше әгәр ишетсә, аның шушы беленмәвен, сөйләмәвен тели икән, менә шушы әйбер гайбәт дип атала. Әгәр дә инде син ул кеше турында сөйләгән әйбер ялган була икән, бездә гайбәт дип уйлыйлар, ялган нәрсәне сөйләү. Юк, син дөрес нәрсәне сөйләсәң дә, ул гайбәт була. Мәсәлән, күршен кака төбенә шакшы суын чыгарып түгәди. Син аны икенче ул кеше күрмәсен дип чыкты, түкте. Кеше күрмәгәндә чыгып түгә. Син аны икенчедә сөйлисең, менә ул шакшы суын түгә. Бу гайбәт. Син дөрес сөйләсәң дә, менә гайбәт ул дөрес сөйләгән, ләкин теге кеше аны белдергә теләмәгән нәрсә. Моны дөрес аңлыйк. Шуңа күрә бер вакыт Гайша анабыз янына бер хатын килә дә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям каршында инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга сорау белән килгәндә, ул китеп баргач, Гайша анабыз әйтә: "Кара, нинди кичкенә ул" ди. Ул дөрестән дә бик кичкенә хатын була, ул дөрес әйтте. "Кара, бу нинди кичкенә". Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Тукта, бу гайбәт" диде. Менә бу да гайбәт. Ул үзенең кичкенәлеге турында әйткәндә аңа уңайсыз булса, ул яратмаса, димәк син гайбәт сөйләдең. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, гайбәт безнең халыкта киң таралган, ул бик тә тәмле.
шу хәтле күңелдә ниндидер рәхәтләр булып китә. Берәр кешенең гайбәтен сатсаң, ул кешене түбән төшерсәң, кимчелеген күтәрсәң, үзен ниндидер яхшы итеп, югарырак кеше итеп хис итәсең. Күңелдә ниндидер шундый начар хисләр пәйда була, канәгатьлек хисләре. Бу бик начар, мөселман кардәшләрем. Гайбәтләрдән тыелырга үземне дә һәм сезне дә чакырам. Гайбәтне сөйләү генә түгел, тыңлаганда да катнашырга ярамый. Шуңа күрә гайбәт сөйли башласалар, туктатырга кирәк. Ул кешедә гөнаһлы булмасын, үзендә гөнаһлы итмик. Һәм бигрәктә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям дә әйтте, миңа җәһәннәм күрсәтелде һәм анда күпчелеге хатын-кызлар булачак диде. Һәм аннан сорагач, нәрсәгә шулай дигәч, ул әйтте, телен күрсәтте. Тел сәбәпле диде. Намаз укымау яки башка гөнаһларны әйтмәде. Күпчелек хатын-кыз җәһәннәмдә булачак һәм сәбәбе тел булачак. Ул әлбәттә гайбәт, ул әлбәттә бухтан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шундый хәбәр белдерде икән, җәһәннәмдә күпчелеге хатын-кыз буласын белдерде икән, һәм аның сәбәбен дә белдерде икән. Без әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән моны бит инде бер ниндидер кешегә сөйләр өчен генә белдермәде. Димәк, бу бик мөһим нәрсә, бик зур гөнаһ. Һәм күпчелек кеше шул сәбәпле җәһәннәмгә керәчәк. Һәм без әлбәттә моннан соң үзебезне сакларга тиеш. Үзебезне һәм якын кардәшләребезне сакларга тиешбез. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, шушы Рамазан айларын инде соңгы 10 көне китте. Бу көннәрне аеруча гыйбадәттә үткәрик. Ихластан булыйк, иманнарыбызны ныгытыйк. Һәр нәрсә менә соңгы вакыты белән мөһим. 11 ел мәктәптә укыйсың, соңгы 11-нче классы мөһим ничек укуын. 10 ел әйбәт укып та 11-нче елны төшеп бетәсен икән, син инде экзаменны бирә алмыйсың. Шуңа күрә без инде 20 көн тырыштык. Әле ул бит 20 көн ураза тоткач безнең иманнарыбыз ныгый, тақвалыкларыбыз арта, без дуга кылырга өйрәнәбез, Аллаһка якынаябыз, бүтән нәрсә җиңел була. Һаманда күтәреләбез югарылыкка. Һәм бу инде менә шушы соңгы 10 көнлеккә шундый әзерлек белән кирдек һәм тагын да югарырак Аллаһ Тәгалә безгә шушы 10 көндә күтәрелгән насыйп итсен. Дугалар кылып калдырыйк. Кадер киченә омтылыйк, Аллаһтан ихластан сорыйк, көндезләрен сорыйк, намазлардан сорыйк. Я Раббым, шушы кадер киченә ирешергә насыйп ит, бу көнне мине йоклатма. Гамәл гыйбадәттә үзен разый була торган рәвештә үтим, дөрес дугалар кылыйм дип Аллаһ Тәгаләдән өмид итәргә кирәк. Әгәр дә шундый дугалар белән без кадер кичен көтсәк, Аллаһ Тәгалә безгә иншалла ул көнне сиздерәчәк. Ниндидер сәбәпләр белән без бу төнне гамәл гыйбадәттә үткәрәчәкбез. Аллаһ Тәгалә шушы уразалардан пакланып, гөнаһларыбыз юылып, Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны кабул итеп, шул сәбәпле бихисап әҗр-савапларга ирешеп, чыгыйк, иманнарыбыз ныгысай, тақвалыкларыбыз артсайды, рухи байлыклар алып, шушы иманнарыбыз икенче уразаларга хәтле безне исламда нык торырга, гөнаһлардан сакланырга, гамәл гыйбадәттә булырга сәбәпче булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.